إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне алып килгән, өйрәткән һәм иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: «Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз, әмерләрен тиешенчә үтәп, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Азиз кардәшләрем, бүген 5 июль, Зөлхиҗҗә аеның 29-ы. 29-ы димәк, бу соңгы ай, соңгы көннәр. 2 көннән безнең 1445 елыбыз тамамлана һәм безнең яңа елыбыз башлана. Димәк, моннан 1446 ел элек сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең туган Мәккәсен калдырып, Аллаһның әмере белән динен саклыйм дип чыгып китте. Иң кадерле, иң якын сахабаларын алып Мәдинә җирлегенә. Һәм бу вакыйга ислам тарихында, сөйкле пәйгамбәребезнең сирасында һиҗрәт вакыйгасы зур урын алып тора һәм мөселманнарга бик зур файдалар, бәрәкәтләр һәм дәресләр алып килде. Аллаһның хикмәте җәдвәл мөселман календарының 1 айы Мухаррам айы. Мухаррам ул Аллаһ харам кылган дигәнне аңлата. Мухаррам харам кылынган дигәнне аңлата. Һәм бу айның хөрмәте, хөрмәт үзе гарәптән харам сүзеннән алынган, ихтирамы зур дигәнне аңлата. Һәм мөселман кешесе бу харам айларда айруча Аллаһның әмерләрен, шикләрен саклап, харамнарыннан тыелырга тиеш була. Харам айда яна харамнар турында дөресрәге шайтан вәсвәсәсенә бирелеп харамга төшеп баручы кардәшләребез турында берничә насихат әйтеп китәсем килә. Чөнки өммәтебез, мәхәлләләребез, намаз укучы, гыйбадат кылучы кардәшләребезнең саны әлхәмдүлилләh артканнан арта бара. Өммәт яңа мөселманнар белән тулыланган сайын, арткан сайын өммәтнең көче арта. Өммәтнең гыйззәте арта. Өммәтнең татлы җимешләре арта. Әлхәмдүлилләh, бүген без бигрәк тә Рәсәй, Татарстан мөселманнары үзебезнең тарихыбызда хәтта алтын елларны, алтын вакыт гасырларны яшибез дисәк тә, бәлки тарихчылар бу әйбер белән моңа каршы килмәсләр. Чөнки әлхәмдүлилләh, мондый көчле, мондый гыйззәтле булып, әле безнең тагын кашан яшәгәнебез булды микән? Бәлки Казан ханлыгы алынганчы булгандыр ул хәл. Үзебезнең ханыбыз, үзебезнең дәүләтебез булганда гына. Шуңа күрә бүген әлхәмдүлилләh мәчетләребез чәчәк ата,
мәдрәсәләребез гөрләп эшли, имамнарыбыз үз хезмәтләрен кылалар, халыкка хезмәт итәләр, кеше Коръән өйрәнә, башкасын өйрәнә. Аллаһка шөкер итеп, без бүген яшибез, әлхәмдүлилләh. Бер яктан өммәт зурая, гыйззәтләнә, икенче яктан өммәт зурайган сайын аның кимчелек хаталары да күбрәк күренә башлый. Әйе, җәмәгать, 10 мөселманның кимчелекләре бер төсле булса, 1000 мөселманның кимчелекләре күбрәк була. Шуңа күрә илдә, җирдә, җәмгыятьтә нинди проблемалар барса, кызганыч, ул проблемаларның кайтавазы, эхысы безгә дә барып җитә. Җәмгыятьтә булган ширләр, авырулар мөселманнарга да йыга. Һәм без аны күрәбез. Кызганыч, гаилә кыйммәтләре какшаган сайын ул мөселманнарга да тия. Аерылышулар илдә, җирдә күбәйгән сайын кызганыч ул бездә кимеми, бездә дә арта. Шуңа күрә бүген яулык япкан, сакал үстергән мөселман-мөслимәләрдә аерылышалар. Без күрәбез бу хәлне. Һәм ул әз түгел. Һәм без моның өчен кайгырабыз, һәм кайгырырга тиешбез. Әйе, җәмәгать, бүген җәмгыятьтә хатын-кыз иренә буйсынасы килми. Кызганыч, күпме мөслимәләрнең бүген яулык япкан, 5 намазын укый, иренә буйсынасы килми. Бүген ялкаулык афаты, күп сәламәт булган ир-егетләрнең заводка, басуга, каядыр эшкә чыгасылары килми. Кызганыч, күпме безнең мөселманнарыбызда ялкаулыкка бирелеп, миш башында гына ятып, дуга кылып, Аллаһтан көтеп утырасылары килә. Бу афат хатын-кызларда булсынмы, ирләрдә булсынмы, бездә дә бүген бар. Һәм башка ширләрдә. Хәмер эше булсынмы, төрле наркотиклар булсынмы, казинолар, интернет аша, бүген телефон аша гына балалар кирип уйнап, фәлән миллион акчалар югалтып булсынмы, ул афатлар бездә дә бар. Татар халкында шундый мәкаль бар. Ширин яшергән үлер ди. Шуңа күрә без ширебезне күрергә тиешбез. Һәм ул ширләребезне чыгарып, айырым шәхесләрне яманламасак та ярамый. Менә арабызда безнең фәлән бар, төгән бар дип. Пәйгамбәребез моны тыйды. Айырым кешеләрне кимсетү, аларның гаипләрен фаш итү мөселманның эше түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем бер мөселманның гаурәтен күреп, каядыр күрде, шыпырт кына тәмәкесен сүндереп килде. Каядыр күрде, кибеттән хәлал булмаган әйбер алды. Каядыр күрде, сәүдәдә, башка җирдә харамга кирде. Аны чыгып бөтен җиргә сөйлисе юк, сөйлисе түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мөселман кардәшенең кимчелеген яшергәннең Аллаһ үз кимчелеген яшырыр диде. Синең дә кимчелекләрең бар. Кардәшеңнекен яшергәнең өчен синекен дә яшырыр. Ләкин җәмгыятьтә мондый проблемалар бар икән, без аны чыгарырга тиеш. Айрым шәхесләр белән булмаса да. Һәм без аны хәл итү өстендә фикер йөртергә тиеш. Дава юлларын эзләргә тиеш. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, безнең дә проблемамыз шунда ки, кай вакыт арабызда бер мөселман кардәшебез безнең белән бергә җәмәгать намазларында, ифтарларда, таравихларда, дәгъвәттә, гыйлем алуда бергә икән, ул безнең белән бергә. Әмма ләкин иманы какшап, шайтан кыткысына бирелеп, ул җәмәгатьтән ерагая башласа, ниндидер харам эшләргә күчүмә башласа, намазларын калдыра башласа, харам ризыклар, харам малга керә башласа, ул бездән ерагая, һәм без даннан ерагая башлыйбыз. Астагфируллах, аузу билlah. Аузу билlah. Битте, брат түгел ул безгә. Бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел. Ялгышкан кардәшеңне киресенчә төзәтергә кирәк. Әле алай гына түгел, без әле аның ул хатасын фаш итә башлыйбыз. Аны сөйли башлыйбыз. Каядыр шалтыратып, брат, ты слышал, тот наш брат, который с нами в мечеть ходил, он же сейчас начал там тегеләй былай эшләргә. Бу мөселманлыкмы? Әгәр дә сахабалар арасында, табигиннар арасында кемдер ялгышса, алар арасында да ялгышулар булды, шуларны хәзер китеремен, мисал итеп.
Алар шулай келеп, Абу Бакр, ты слышал? Там такой-то брат вот так сделал. Омар ибн Хаттабқа бірәсе келсе, шулай айттырып, ничек исән китәр иде микән? Кардашын яманлап келсе. Шуңа күрә без моны фаш итү түгел, моның белән мактану, кемнедер хурлап йөрү түгел. Без киресенчә, аның өчен кайгырып, аңа дуга кылырга һәм аны төзәтү өстендә эшләргә, уйларга тиешбез. Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм бирүче. Шуңа күрә җәмәгать, сорау, гынах сазлыгында батып баручы кардәшебез белән нишләргә? Сөйкле пәйгамбәребез һәрбер эштә безгә үрнәк. Ул нишләде? Аның тормышыннан ике генә мисал китерәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәгъват белән килгәндә башта хәмер эчү, аракы эчү харам түгел иде. Чөнки кешеләр бик эчтеләр, күп эчтеләр. Ләкин Пәйгамбәребез аларны тәрбияләде, иманнарын тәрбияләде, тақвалыкларын тәрбияләде. Аллаһы Тәгалә 3 аят белән әкрен генә харам кылды. Булды, битте, харам булды. Мөселманнар киттеләр хәмердән. Ләкин кайбер әле загыйф булган, әле җахилияттән чыгып бетмәгән, әмма инде Пәйгамбәребез янында мөселман сахаба булган кайбер кешеләргә авыр иде. Ул ширләрдән кутылды. Һәм булды шыраклар, аракы эчеп исергән мөселманны тотып Пәйгамбәребезгә алып килделәр. Шуларның берсе Абдулла, аның исеме Абдулла иде. Аның кушаматы бик матур булмаса да, Гомар ибн Хаттаб әйткәч мин дә әйтәм, ишәк иде аның кушаматы. Ишәк. Һәм ул Пәйгамбәребезгә кай вакыт шулай кызык әйберләр сөйләп, Пәйгамбәребез көлә иде. Һәм Пәйгамбәребез аны яхшы белде. Ләкин аның шире бар иде. Кай вакыт ул хәмер эчә иде. Һәм аның исергәнен күреп, эләктереп алып, Пәйгамбәребезгә алып киләләр иде. Һәм Пәйгамбәребез суктырыгыз аны дип, аңа җәзасын бирә иде. Һәм ул кайтып китә иде. Шулай иттереп бер тапкырап килделәр. Шулай иттереп күпмедер вакыттан соң тагын алып килделәр. Һәм шул вакыт бер сахаба шул кадәр нәфрәтләнеп, күз алдыгызга китерегез, Аллаһның илчесе Пәйгамбәребез утыра һәм аның каршына эчкән бер мөселманны алып киләләр. Ул бит инде хәтта җахилият нормалары белән дә кеше эчә икән, мәсәлән, ул әти-әнисенә күренеп йөрми. Ул әтисеннән яла, ул әнисе, аманда Пәйгамбәргә алып килгәннәр бер ирне ул эчкән. Пәйгамбәребез әйтә, җәзасын бирегез. Шунда бер сахаба түзә алмый, шул кадәр нәфрәтләнә, шул кадәр ачулы була. Пәйгамбәр янына ник алып киләләр моны? Икенче тапкыр мен анда ничәнче тапкыр салган өчен. Шундан соң әйтә, Аллаһумма л'анху ди. Я Аллаһ, ләгънәт кыл моңа ди. Чөнки моны ди Пәйгамбәр янына ничә мәртәбә шуның өчен алып киләләр инде ди. Ачуга бирелә, түзә алмый, нәфрәтләнеп. Шуннан да теге дөрес эшләмәгән. Шуннан соң Пәйгамбәребез моны ишетә дә, ла тал'анху ди. Ләгънәт кылма ди. Каргама аны ди. فَإِنَّهُ يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ ди. Чөнки ул Аллаһны ди һәм аның пәйгамбәрен ярата ди. Әйе, ул ялгышкан. Әйе, ул зур гынаһка кергән. Ләкин ләгънәт кылу дәрәҗәсендә түгел. Ләгънәт бу бәндәгә Аллаһның ачуы төшсен, газабы төшсен. Бу бәндәне Аллаһ рәхмәтеннән мәхрүм итсен. Бу беркайчан да төзәлмәсен, гынаһысы кичерелмәсен дигән сүз. Шуңа күрә Пәйгамбәребез әйтте, ләгънәт кылмагыз диде. Кылмагыз ләгънәт. Ул Аллаһны, аның йөрәгендә мәхәббәт бар. Кемгә? Аллаһка һәм аның пәйгамбәренә. Тегеләр аның начарлыгын күрсә, Пәйгамбәребез аның яхшылыгын күрде. Бу хадис Бухари, Муслим җыентыгында килә. Икенче бер хадис Абу Хурайрадан килә. Абу Хурайра әйтә, бер вакыт сөйкле Пәйгамбәребез янына хәмер эчкәне өчен исерек хәлдә бер кешене китерделәр ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу аны суктырыгыз дип әйтте ди. Шуннан соң арабыздан кемдер килеп аңа кулы белән сукты ди. Кемдер сандалиен салып сукты ди. Ягъни бу бит сугу
ауырттыру гына түгел, бу бит кимсетү, аның начар эш эшләгәнен күрсәтү. Кемдер сандалия белән сукты ди, кемдер киемен салып, киеме белән сукты ди. Кай вакыт әниләр ачуга бирелеп, балаларын шулай кием белән бераз эшкереп алалар бит. Кемдер киеме белән сукты ди. Шуннан соң арабыздан берәү сизмичә дуга кылып куйды ди. Я Аллаһ, хурлыкка төшер бу бәндәне дип әйтте ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу монсы катырак җәмәгать. Бу сугу гына түгел. Сугу монда хайырлы дип Пәйгамбәрбез кушты. Җәзасын алырга тиеш ул. Әмма монда чиктән ашты. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, нәрсә ди? Шайтанга ди, кардәшегезгә каршы булышмагыз ди. Шайтан ябырылган сезнең кардәшегезгә. Менә ул аны кыйный. Ә сез аңа ярдәм итәсез ди. Ярдәм итмәгез ди. Һәм Ибн Хаҗар рахимаһуллаһ шушы хадискә нинди аңлатма бирә? Ул әйтә, шайтанның моны эшерткәндә максаты нинди иде ди? Аллаһ аны хурлыкка төшерсен иде ди. Бу мусульман кардәшенә нинди дуга кылды? Шундый ук дуганы кылды. Шайтан уңышка ирешсен дигән кебек. Аллаһ ярдәм итсен, хурлыкка төшерсен диде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям моны нәрсә диде? Бу пособничество диде. Бу шайтанга ярдәм итү диде, кардәшеңә каршы диде. Шуңа күрә җәмәгать, менә без сезнең белән кай вакыт үзебез дә сизмичә ачуга бирелеп, хискә бирелеп, күңелебез төшеп, кардәшебезне гынахта күреп, аңа ярдәм итәс урында, абынган кардәшне тотып каласы урында, нык егылмасын инде, тезләре ватылмасын инде дип, без киресенчә аны этеп нишлибез? Каргап, шайтанга ярдәм итәбез. Үзебездән ерак айтып, җәмәгатьтән ерак айтып, ихтибарсыз калдырып, аңа насихатлардан мәхрүм итеп, без аны нишләтәбез? Кай вакыт шайтанга ярдәмчеләр булабыз. Алла сакласын. Шуңа күрә карагыз, иң бәрәкәтле, иң хәерле заманнарда, иң хәерле кешеләр арасында хәерсез эшне эшләүчеләр булды. Һәм шуңа күрә шайтанга ярдәм итәргә ярамый. Шулай ук җәмәгать бик хикмәтле бер кыйса. Малик ибн Динар табигыннар заманында зур имам, зур галим. Нинди генә дини китапларны алсаң, шул бөек шәхесләр турында сез күрәсез, анда Малик ибн Динар дигән кеше бар. Ул зур кеше булды. Ул зур имам булды, галим. Бер вакыт шушы галим урам буйлап барганда бер ират исереп аунап ята. Карагыз, нинди изге кеше, ул да күрде. Исерек кешене. Пәйгамбәребез дә исерек кешене күрде. Шуңа күрә үтеп бара, аунап, тузанга батып беткән, нәрсә сөйләгәнен белми, нәрсә эшләгәнен белми, пичракка батып беткән бер исерек аунап ята. Бүген инде күбебезгә аны ерак китәсе күргәнебез бар. Шушы исерекнең нәрсә эшләргә белмәвеннән ята, авызыннан күбекләр ага, пена, пичрак, шу җирәнгеш. Ләкин үтеп киткәндә Малик ибн Динар тегенең авызыннан ыңгырашып, Аллаһ, Аллаһ дип әйткән сүзләрен ишетә. Һәм туктап кала. Нинди түбән, гынахка, эчкечелектән, монда бит инде пьянстводан нинди хәлгә төшкән, пычраны беткән ята, авызыннан изге сүз чыга. Шуннан соң бу моны барып, күтәреп, битен юа. Теге авызындагы шүпрәк алып күбекләрен юа. Битен чистарта. Шуннан соң әйтә, валлаһи ди, мондый бөек исем ди, мондый пычрак авыздан чыгарга тиеш түгел ди. Авызы булса да чиста булсын әле дип, тегенең битен, авызын юып китеп бара, Аллаһ, Аллаһ дип әйткәндә, чиста авыздан чыксын өчен. Һәм китеп бара, аны оныта. Бу кеше айныганнан соң, моның дусларымы, кемнәрем әйтә, син беләсеңме ди? Син аунап, пычракта ятканда ди, авызыңнан күбекләр ятып, синең кем килеп битеңне юды беләсеңме ди? Бөтен кеше битне исеректән кача, кемдер тибеп китә, кемдер сугып китә, кемдер чүп атып китә, кемдер төкереп китә. Монда зур галим, иң зур галим шәһәрдә булган Басрадамы килеп битен юып китте. Беләсеңме кем ди? Малик ибн Динар килеп синең битеңне юды ди. Моңа шул кадәр оят була. Бу йылы-йылы тәүбә итә. Бу Аллаһ төзәлә. Менә шушы бер гамәл ул аны күрмәгәндә, сизмәгәндә, кемдер соңыннан гына әйткән моны. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте менә шушы кеше төзәлә һәм
Аллаһ Тәгалә аны тәүбәгә китерә. Шуңа күрә җәмәгать бер кемгә дә карап, бу кеше бетте инде дип түбән әйтмәгез аны. Кай вакыт синнән түбән булып күренгән кеше иртәгә синнән галим, синнән хәерле булып үлергә мөмкин. Без аны белмибез. Кай вакыт синнән изге булып, синнән галим булып, синнән хәерлерәк булган кеше иртәгә бик начар хәлдә булырга мөмкин, Алла сакласын. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һиҗрәт кылганда Мәккәдән Мәдинәгә мөселманнар сөйләшәләр үзара, договариваются, кем белә китә, чөнки юл авыр. Курайшлар кемнедер бәйләп куялар, кемнеңдер хатынын тартып алалар, бу безнең племянница, тимә, бар ычкын дип. Кемнеңдер баласын алалар, беләбез, сугышып бетәләр, куллары сынышып, балаларның иңгәтеп бетерәләр, җибәрмиләр. Гомар ибн Хаттаб ике дусты белән килешә. Без шәү китәбез ди. Берсе моның Айяш ибн Аби Рабига була, икенчесе Хишам була. Шуннан соң ул әйтә, точкады 10 километрга мында 10 мильме Мәккәдән бер урын бар. Шушы урында җыелабыз ди, айрым-айрым, һәм шуннан китәбез ди. Һәм нәрсә диләр? Кемдер килә алмаган икән, димәк, ул китә алмаган. Аны туганнары, кабиләсе җибәрмәгән. Шуннан соң киешле урынга Гомар килә, Гомар янына Гайяш килә, берсе. Хишам килә алмый. Димәк, Хишамны җибәрмәгәннәр, аны бәйләп куялар, аны җибәрмиләр. Шуннан соң алар инде аңлыйлар, Хишам китә алмады, Гайяш белән һиҗрәт кылалар. Кубага килгәч, әле Мәдинә алда, Куба җирлегендә безне куып җитте ди, Гайяшның туганнары ди. Абу Джахил, Харис һәм башкалар ди. Туганнары куып җитте ди. Алар нигә куып җиттеләр? Пәйгамбәрбез янына китмәсен өчен, исламга китмәсен өчен Айяш кирап кайтырга. Һәм беләләр, ничек итеп Гайяшны кирап кайтырга? Шуннан соң Абу Джахил әйтә, "Әй Гайяш ди, менә син киттең ди, әниең бик авыр хәлдә ди. Карагыз." Алдылар. Йөрәгенә әни аша керәләр. Беләләр, кеше әнисен хөрмәт итә. Әни өчен күп нәрсәне эшләргә әзер. Әниең ди, нәзер әйтте ди, улым кайтмыйчы, шәшемне тарыйсым юк, ягъни юммаячакмын ди. Һәм кояштан күләгәгә кирмәячәкмен ди. Бер нәрсә уйлайын ди, әниең үлә бит ди. Шуннан соң Гайяшның күңеленә шик керә. Гомар аны тота, дусты бит ул аның. Гомар әйтә, "Валлаһи ди, алданма ди. Әниеңнең шәшенә бит тулса да юыныр ди. Кояшта арса ди, күләгәгә керер ди. Ләкин буларга алданма ди. Булар сине алып китәләр ди." Шуннан соң Гайяш нәрсә эшләргә белми. Ул бит сынау җәмәгать, Аллаһның сынавы. Шуннан соң Гайяш әйтә, "Ярар, мин кайтыйм ди. Әниемнең нәзерен туктатыйм ди, кирсен ди, юынсын ди. Әле минем анда бит малым калды ди, акчам калды ди. Хәзер мин акчамны да алып киләм ди." Гомар аңлый, ничек шайтан Гайяшны алды. Һәм бу Абу Джахилләр шуннан соң әйтә, "Гайяш ди, фитнәләнмә ди. Бу фитнә ди, алданма ди. Акча кирәк булса ди, син беләсең. Курайшлар арасында мин иң бай кеше ди. Минем ярты байлыгым синеке ди. Карагыз. Кардәш гынахка китә, Гомар аны нишли вагаз ди. Әгәр дә сиңа акча кирәк булса ди, минем ярты малым синеке ди. Китмә генә ди. Прошу тебя ди, китмә ди." Шуннан соң Гайяш әйтә, "Юк, мин китәм инде ди. Әнием янына кайтам ди." Шунда дагы Гомар, "Бар кит. Син гынахлы, син фәлән диме?" "Юк." Гомар әйтә, "Кара ди. Ал минем дияне ди, синең бу анда ишәгеңме, ниеңме, моның белән ерак китеп булмый ди. Ал минем дияне. Минем Мерседесны ал хәзер ди. 5 литрлы мотор белән ди. Һәм тегеләрдән аерым кайтты, алар белән кайтмады. Кайтып әниеңнең хәлен белдә, кире килде. Әгәр дә берәр нәрсә сизсәң ди, булар сине берәр нәрсә шәтерләр ди. Минем дияне куып җитә алмыйлар алар ди. Карагыз, үзенең яраткан кыйммәтле диясен бирә. Бар бу иске мыскы дияң белән барма, минеке белән ди. Һәм берәр нәрсә сизсәң, атланда чап кире Мәдинәгә, алар сине куып җитә алмаячак ди. Карагыз, bütün инструментларны бирә, оружиеларны бирә. Шуннан соң рәхмәт әйтеп Гайяш сәфәргә чыга. Абу Джахил бик хитрый була, хәйләле. Шуннан соң Гайяш әйтә, "Карале, минем диям битте, җитә алмый сиңа ди.
Әйдә инде ди, мин синекенә утырыйм әле ди. Тукта инде ди, ул ерактанрак бара, куып җитмәсеннәр өчен. Тукта инде ди, әйдә, менә мин абыең бит инде синең ди, туганлык җепләре белән баса. Шуннан соң Гайяш алдана һәм дөясенә тезләнергә куша. Дөяне тарта да дөя тезләнә. Тегене эләктереп алып бәйлиләр. Һәм сүрәп Мәккәгә кайтып, бик каты җәзалыйлар. Ул диннән китә. Ул фитнәләнә һәм Пәйгамбәрбез янына бармый. Хишамның да шул ук хәл була. Икесе дә түзә алмыйлар, сабыр итә алмыйлар. Гомәрнең шундый хәле, шундый күңеле китә. Шул кадәр кайгыра. Шуннан соң Гомәр әйтә, без дә әйтә идек ди, Аллаһның динен белеп тә, авырлыкларга түзә алмый, сабыр итә алмыйчы, кире күферлеккә кайткан кешене Аллаһ кичермей, тәүбәсен кабул итми дип без әйтә идек ди. Шуннан соң Аллаһ Коръәннән аят индерде ди. Мәдинәдә Пәйгамбәребезгә аят инде. Кул ди, әйт: "Я ибадияллазина асрафу аля анфусихим". Эй, үзләренә зыян салган, гынахка чумган мөселманнар, бәндәләрем, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла тaqнату мин рахматиллаһ". Аллаһның рәхмәтеннән үмитегезне үзмәгез. Нинди генә гынахка кирсәгез дә, ничек кенә кеше ялгышса да, кардәшегез, балагыз, башкасы ялгышса да, Аллаһның рәхмәтеннән үмит үзмәгез. Инналлаһа ягфиру зунуба җамиан. Аллаһ бар гынахларны кичерә. Бу Зумара сурәсе 3-4 аят иңә. Һәм шушы аятларны ишеткәч Гомәр әйтә, мин кагаз алып бу аятларны үз кулым белән яздым ди. Һәм җибәрдем Мәккәгә шушы дусларыма ди. Хишамга җибәрдем ди. Шуннан соң Хишам әйтә, миңа ди шушы килгәч ди, мин башта аңламадым ди. Аннары соң дуа кылдым ди, "И Раббым, аңлат миңа нәрсә бу" дигәч. Шуннан Аллаһ тәүфик бирде ди, мин аңладым, бу аят бит безгә килгән ди. Бу аят безнең турында килгән ди. Шуннан соң мин тизрәк дөямне табып ди, дөям атланып Пәйгамбәребез янына чаптым ди, тәүбә итеп. Пәйгамбәребез Гайяшка дуа кыла һәм үзенең сахабаларын җибәреп, аларны азат итеп, урлап Пәйгамбәребезгә алып кайталар, алар исламга кайталар. Әлхәмдүлилләh. Һәм Гайяш җихадларның берсендә шаһид китә. Аллаһның рәхмәте була, менә шушы кешеләр иң хәерле сахабалар, нинди авырлыклар аша үтеп, хаталар ясап, тәүбә итеп, Аллаһның динендә китеп баралар. Хәтта җәмәгать Гайяш турында Халид бин Валид әйтә, сугыш беткәч, мин ди абыемның улын эзләдем ди. Абыемның улын эзлим ди. Кая микән? Икримә. Һәм мин таптым ди, Икримә ята ди, шүлдә кояш яраланып беткән ди, үлеп ята ди. Бер ягында мин күрдем ди, бер сахабаны, Харисны, икенче ягында шушы Гайяш ята иде ди. Гайяш. Шусы да яраланган ди. Шуннан соң мин алар янына килдем, Харис су сорады ди, су бирәле дип әйтте ди, үләргә ята. Шуннан соң мин суны алып килгәч, Харис карады да ди, кырда ятканына, аңа күбрәк кирәк дип әйтте ди. Бар аңа бир дип әйтте ди. Шуннан соң мин Икримә янына килдем ди, үзенең туганы янына килдем ди. Суны аңа бирмәкче булганым, Икримә Гайяшка күрсәтте ди, аңа бир суны, башта ул эчсен дип әйтте ди. Шуннан соң мин Гайяшка килдем ди. Бу белми кайсысына ишертергә, тегеләр алмыйлар. Гайяшка су ишертәм дигәч, Гайяш әйтте ди, Харис сорады бит суны. Мин түгел, ул эчсен дип әйтте ди. Шуннан мин кире Хариска барсам, ул үлгән ди. Шуннан соң Харис үлде, хәзер Икримә, туганым бар. Киттем Икримәгә, Икримә да үлде ди. Шуннан соң тукта, Гайяш бар бит әле дип әйттем ди. Гайяшка барсам, ул да җан бирде ди. Суны берсе дә шалмый калды ди. Шулай итеп бер-берсенә алар юл куйдылар, бер-берсен яраттылар. Шуңа күрә кемдер хаталанса, җәмәгать алар аны батырмадылар. Биткән битсен инде димәделәр. Киресенчә ярдәмгә карагыз, Гомәр күңелен төшермәде бит. Күпме тырышты, аятны язып җибәрде, кем ашадыр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабасын җибәрде. Табыгыз, алып кайтыгыз аны миңа дип. Шулай итеп алар сахабаларын алып кайттылар, дусларын, кардәшләрен. Шуңа күрә җәмәгать без дәген мөселман кардәшләребезне җибәрергә тиеш түгелбез.
Арабыздан кемдер хаталанган, кемдер җәмәгатьтән аерылган икән, бар, иенә бар, утыр, сөйләш, намазларыңда дуга кыл аның өчен. Нигә яхшы иттереп барганда дуга кыласың аңа, ә ул киткәч дуга кылмыйсың? Күбрәк дуга кыл, ул бит синең дугаңа мохтаҗ. Менә шуңа күрә җәмәгать без бер-беребезне тартырга тиеш, бер-беребезгә ярдәм итәргә. Кем генә булмасын, әти-әниең буламы? Мин беләм, кардәшләребез диннән ерагайган әти-әнисе белән бик күп интегәләр, ләкин беләбез, Абу Хурайра да күп интекте әнисе белән, ләкин әнисе, әлхәмдүлилләh, гыйбадәткә килде. Ибраһим галәйһиссәлам килмәсә дә әтисе барыбер тырышты. Абу Талиб дингә килмәсә дә пәйгамбәребез күпме тырышты. Менә шуңа күрә без кемдер баласы белән интегә, кемдер дусты белән, хатыны белән, хатын ире белән. Менә шуңа күрә без тырышыйк, Аллаһка дуга кылыйк, өметебезне өзмик, Аллаһның рәхмәте шиксез. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәрберебезгә дә җитә. Бүген хәерсез булып йөргән иртәгә синнән хәерлерәк булырга мөмкин. Бүген хәерле булып йөргән арабызда Алла сакласын, иртәгә бездән хәерсез булырга мөмкин. Раббим һәрберебезгә тәүфыйк, һидаят бирсен иншалла.